Окылы счетчик ул мәгълүматларын тапшыручы яңа буын исәпләү җиһазы. Окылы счетчикларның төп бурычы кулланылган электр энергиясе турындагы мәгълүматларны кулланучыдан энергияны бирүчегә җиткерү. Akıllı счетчикларны biz planlı rәвештә куябыз. Бүген Мәләтама авыл җирлегендә 20 дәнә урнаштырдык. Бу счетчиклар халыкка ошый, алга таба дәвам итәбез. Минем счетчикларым бик югарыда, түшәмдәге. Шуңа күрә бу счетчикларны куйсагыз, миңа бик җиңел булыр алабызса. Рәхмәт җавсын, шундый җиңеллек эшләгәнегезгә безгә. Энергия кулланучылар әлеге счетчикларны урнаштырган һәм аларга хезмәт күрсәткән өчен түләмиләр. Электр челтәрләре барлык чыгымнарны үз өстенә ала. Яңа счетчикларны урнаштырганнан соң кулланучыга ай саен күрсәткечләрне язып алып тапшырырга кирәк түгел. Булар барысы да автомат рәвештә эшләнә. Бер точка булса, бер счетчикында куела. Кешенең 2 счетчик булырга да может 2 точка, 3 точка. Кирәк дөрес счетлыйлар. Теге класс точности әйбәтрәк аларның теге более теге җайлы. Үзе җибәрә. Кешегә карыйсы юк. Моны чыгып карыйсы да юк диделәр. Шуннан нигә интернет аша гына түлисе диделәр. Апа шул язган язудан гына түлә, артыгында кимендә түләмә диделәр. Шуны аңлаттылар. Рәхмәт ниләргә. Рәхмәт. Безнең счетчиклар, иске счетчиклар алыштырылырга тиеш иде. Менә бушка килделәр дә рәхәтләндереп алыштырып киттеләр. Егетләргә дә рәхмәт. Яңа җиһазлар теләсә нинди һава шартларында да эшли ала. Акыллы счетчик махсус щитка урнаштырыла. Күрсәткечләр автомат рәвештә алына һәм айның 25-26 числоларында Татэнергосбыт акционерлык җәмгыятенә тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.